Флора Мырданова, Энә һәм дөйә. Өлкән яшьтәге балалар өчен фәлсәфә. Яшьлегемдә әткәй миңа энә бирде. Ризык табарга булышыр, энәң диде. Корыш димә, бу бәләкәч тегәр, ямар. Кулсыз димә, төз ялар, зур калалар. Бер заманны бу энәдән дөям туар. Җыеп алып мамыгыннан сыр бер юрган, юрганың бөтен ятимнәрне җылытсын. Өлеш чыгар энәң биргән ризыгыңнан. Яшәүдән канәгать булган бер көнеңдә бурычың түләрсең миңа дөяң белән. Шул дөяңне кайтарырга жәлләмәсәң, ярдәм килер сиңа һәрбер ятимеңнән. Бүген кояшым офыкка китеп бара. Тамагым тук, яшәп ятам зур сарайда, энә тудырган дөям тора каршымда, башымда уй, ничек бурыч кайтарырга. Дөя мамыгыннан менә юрган сырам. Юрганым тар һәм кыска булыр сыман. Һәр тарафта ятим белән дөнья тулган, караучысыз әби килә җылысына. Дөямне көтмәгән әткәй китеп барган. Бурыч кайтарыр, көнемне көтеп арган. Кыз улыма бүләк эзлим, энә алам. Әткәемнең рухына корбан чалам. Чәчләремә минем дә бүген чал кергән, акыл җыйдым әткәй биргән бер энәдән. Балагызга бүләккә энә бирегез. Кое казысын балагыз энә белән.